Моңаршы юғалғаннарда. Ярдәм итегез. Ул аларның берсе. Минем исемем Генри Гейл. Мин Миннесотадан. Син зур хата ясыйсың. Ул бер үзлексез. Алдыйчак. Ул аларның берсе. Аңлыйсыңмы? Ул тәртиптә, аның белән барсы да яхшы булыр. Аны кайдан таптыгыз? Аның бакчасы янында. Йокларга ятасыңмы? Мин хәзер киләм. Син шәп күренәсең. Ярар инде. Борыл. Кадерлем, Я инде, зинһар. Температураңны үлчәдеңме? бу романтик түгел. Гафу ит. Чөнки без инде 1 ел тырышабыз. Безгә табибка барырга кирәк дип уйлыйм. Табибка? Репродукция белгеченә. Нигә син бала турында шул кадәр борчыласың? Минем эшемне гаепләмә сун. Мин безнең хакка Эшлисеңме? Кеше өенә канлы куллар белән кайткач, бу эш түгел. нигә канлы куллар белән кайтам дип уйлыйсың? Минем кулдагы кан синең атаң өчен. Ул миңа моны эшләргә куша. Мин теләмәдем. Миңа кызганыч. Бәлки безнең бала булса, синең атаң карашын үзгәртер иде. Бәлки аңа онук бүләк итсәк, ул миңа башка эш бирер иде. Бала барсын да үзгәртәчәк. Бала белән яхшырак булачак. Джин, син мине куркыттың. Беләсеңме, мин сине күпме эзләдем. Син монда нишлисең? Ни дисең син? Мин бакчамда эшлим. Киттек, без кайтабыз. Нәрсә? Юк. Киттек, хәзер үк. Тагын урлаганнарын телисеңме? Нәрсә? Монда сиңа башкалар һөҗүм итте. Без бу хакта сөйләштек инде. Киттек, хәзер үк. Миңа синең яклау кирәкми. Мин бакчамда эшләячәкмен. Нәрсә? Бакчаңда эшләячәксеңме? Җитте. Хәзер монда килергә кирәк юк. Хәзер кайта алабыз.